14 яшемдә өйрәнергә башладым. 18 яшьтә, ну, хәзер дә өйрәнәм. Авыр булдымы өйрәнүе? Авыр әйтсәм, мин Актанышта яшәдем, анда 98% татарлар, шуңа яшим, өйрәнәм шулай. Мәсәлән, кибеткә керәсең, бер нәрсә белмичә, ипи аласың, сөт, аңа сиңа әйтәләр кассада. 92 сум 25 тиен. Син аңламыйсың, нәрсә алар әйтәләр, просто 100 сум бирәсең, уже ышанасың аларга, ну, бирсеннәр зачем. Менә син татарча өйрәнеп нәрсә үзеңә нәрсә казандың? Иң беренчесе мин Татарстанда килдем, менә шул татар теле өйрәнер өчен, туган телемне. Ул бик җитди һәм бик җитди сорау һәм әйбер һәр кешенең дөньясында менә үз туган телеңне белү. Менә интернет белән син шөгыльләнәсең. Интернет өчен татарча белү кирәкме синеңчә? Ул безнең өчен кирәк. Безнең интернет булдыру өчен. Менә безгә ниндидер сфера, безгә аны ясарга кирәк. Менә шуның өчен ул кирәк. Ә нәрсә өчен кирәк дип уйлыйсың син бу безнең менә шушы татарларга бу интернет сферасы? Аралашу өчен. Менә безгә каядыр яшәргә кирәк бит. Менә бездә Татарстан бар. Бездә интернетта да безнең ниндидер җире булырга тиештер. Татарча өйрәнү өчен кайдан башларга киңәш итәр идең? Хәрәкәттә бәрәкәт, берәр нәрсә эшләргә кирәк. Менә сүзлекләр бар интернетта, интернетта ана теле ниндидер. Ну, менә бик яхшы әйтсәм, мин анда катнашкан идем, ләкин анда әле хаталар бар иде. Сервис бар. Нәрсәдер эшләгез. Менә хәрәкәттә бәрәкәт. Сез табарсыз, Алла бирсен.